Кызыбызның хәле бүгенге көндә рәтләнеп килә иде инде. Без инде сөенгән идек. Менә хәзер шушы соңгы көннәрдә опять моның приступлары килә башлады Мәрьямнең. Һава торышы үзгәргәнгәме, аңлый да алмыйбыз. Ха, киләсе планнарыбыз безнең обследованиега барып кайтырга, чит илгә, Франциягә. Инде Алла бирсә, Алла бирсә, әйбәт кенә барып кайтырга, визалар әзер булса. Менә бүген дискотека, Алла бирсә, 2 февральдә, 10 февральдә концертлар оештырылырга, шул хәйрия концертлары оештырылырга планлаштырабыз инде. Ярдәмнәрне тоясызмы? Реаль рәвештә дәүләттән Ярдәмне тоям. Татар байлары бармы гомумән ярдәм итәргә теләүче? Ярдәмне мин күрәм үзебезнең күршедән дә име, күршедә кереп теге әбиләр дә кертеп бирә, кем сколько может. Шул ук вакытта дәүләттән дә күрәм, менә Балтач администрациясе ярдәм итте. Казанда берничә депутат теге ярдәм итте инде, менә Ирек Миннәхметов әйтеп китәсем килә инде, Фәрит Мифтахов. Ярдәм сизелә инде. Хәтта чит регионнардан да шалтыраталар. Менә Миләүшә, сезгә ярдәм итәсе килә, менә сезнең Мәрьям турында шундый хәл икән, әйдәгез ярдәм итәбез дип бик күп кеше шалтырата. Ә кем шөгыльләнә менә бу концерт оештыру эшләре белән? Бу концерт оештыру белән Болгар радиосының, ничек дип әйтим, баш редакторы Илнур Фәйзрахманов хатыны белән, Гөлназ Фәйзрахманова. Шул ук вакытта Алсу Исмәгыйлева дигән танышым инде минем. Менә шулар барысы да ярдәм итәләр. Бу инде элеккеге вакытлардан, җырлап йөргән вакытлардан калган танышларым, дусларым инде. Бик ышанычлы кешеләр минем өчен хәзерге көндә. Бөтен ышанычым шуларга дип әйтер идем инде. Һәм кешеләр сиңа тагын шушы видеоны күрүчеләр каян ярдәм итә ала? Нинди чыганаклардан карап? Нинди чыганаклардан? Билайн номерлары бар бездә. Ике номер, ике номерга салалар. Шул ук вакытта Сбербанкта счетыбыз бар. Интернет аша берничә счетыбыз бар инде. Хәзер бит теге ялганлаучылар бар, кулланучылар бар. Ялган менә синең мәгълүматны үз файдаларына. Шуңа күрә инде кеше борчыла, барып җитә микән ул акчалар дип. Менә барысы да барып җитә, менә мин отчетны теге алып барам, язып барам инде интернетта. Кайвакытта бик өлгереп тә бетмим, чөнки бала белән бик авыр була. Менә бала йокламый, аны гел кулда күтәреп йөрергә кирәк, ул ятып торасы килми баланы хәзер инде 2 яшь тулды, аңлый. Бүген туган көне булдымы? Бүген туган көне, 2 яшь тулды нәкъ, 2 яшь. 31 январьда. 31 январьда, әйе. Менә күтәреп кенә йөрим, шуңа вакытым да бик җитеп бетми инде, но тырышам инде, по возможности бөтен кешегә җавап бирергә, рәхмәт әйтергә тырышабыз инде. Илназга да рәхмәт инде шул дискотеканы оештырган өчен, әйеме? Бөтен Үзе кешегә әйттеме ул? рәхмәтемне әйтәсем килә. Әйе, миңа шалтыратып тәкъдим иттеләр, менә шундый предложение, без инде теге помощьтан не отказываемся дип әйтәм инде. Безгә хәзер любой ни, чөнки безнең Украинага реабилитация үтәсе бар бик озаклап. Баланың хәл физик состояниесе ятып кына тора инде. Бик озак заниматься итәргә кирәк. Әри, Алла ярдәм бирсен.